Урындагы инициативаларны яклау программасы авыл җирлегендә бик күп күләмле эшләр башкарырга ярдәм итә. Бүгенге көндә Башкортстан Республикасы хөкүмәте һәм район хакимияте халыкның көнкүрешен яхшыртуга зур әһәмият бирә. Авыл биләмәләре әлеге программага киреп, халык белән берлектә җыелышлар уздырып, ул утырышларда төп проблема алга куелып, аны хәл итү юллары эзләнә башлый. Исанбай авыл советы авыл биләмәсе дә 5 ел рәттән бу программада катнашып, һәрберсендә җиңү яулады. 2016 елдан башланган программа нигезендә Исанбай авыл клубы ремонтланды. 2017 елда Теләкәй авылы юлларына ком түшәлде. Инде 2018 елда Исанбай орта мәктәбенең түбәсе алыштырылды. 2019 елда Теләкәй авылының су системасы тулысынча яңарыш кичерде. Быел да шушы отышлы һәм файдалы программада катнашып, халык сорау буенча республика хөкүмәте, район хакимияте, авыл халкы һәм дә урындагы хуҗалыклар, Илеш МТС, Урожай токымчылык заводы җәмгыятьләре, Илмир Ихсанов крестьян фермерлык хуҗалыклар ярдәме белән биләмәгә МТЗ-82-1 Белорус тракторы алынды. Күптән түгел Теләкәй авылы үзәгендә мәдәният йорты каршында узган чарада әлеге техника халык хозурлыгына тапшырылды. Шулай ук чыгышы белән шушы авылдан булган. Теләкәй авылы яшәешенә күп көчен салган Илеш МТС җәмгыяте җитәкчесе Рәвис Зарипов та чарада катнашып, авылдашларына тагын бер бүләк ясады. Дөресен әйткәндә, тоже мондый тракторны 100 мең генә җыеп халыктан ала торган әйбер түгел, дәүләт ярдәм итмәсә мондый тракторны алып булмасы. Зато һәр сезнең үзегезнең дәягендә тракторыгыз бар. Bütün yollarını tozartıp biz de şitte kalmazsınız. Bir traktör bütün yerinde sırası yürüp çıkalmaz. Но тем не менее было айбет уже. Тагын үзем шушы авылда туып үскән малай булгач, менің шушы авылның алга баруы, чәчкә атуы дисәк тә артык булмас. Самом деле таралмау дигән сүзне инде әйтмәйбез инде хәзер инде таратмаска тырышабыз Алла белсә. Шулай итеп булуы яхшы күренеш. Күн сайын, ел сайын нәрсәдер эшләйбез, күреп торасыз бит. Авыл хуҗалыгында да менә фермаларыбыз мотор, килгән кешеләр күреп сокланып китәләр бит. Төзелешләр әкренләп булса да бара, шундай яңартышлары. Кешеләр эшләй, басуларда ашлык үсә, җирләрне эшкәртәбез, чәчәбез. Эшкакларын вакытында биреп барабыз. Авыл хакимияте белән бергәләшеп, общественный урыш әйткәндә инде тормышта катнашырга тырышабыз. Мин коллектив исеменнән әйтәм инде тагын. Шуннан мен бу тракторны карадым да, үзегенә тормасын дип, барыбер файда китерә торган техника булачак. Шушыңа предложение бирдем да инде, менә мин шушы тракторга бүген бер яңа косилка тагып куйган, күреп торасыз, шуны бүләк итәргә булдык инде. Хәзер шушы документны бөтен үз алдында бирергә рөхсәт итәсез. Файдасын күрегез, игелеген күрегез, озын гомерле техника булсын инде авылга, халыкка ярдәм файда китерә торган. Рәхмәт. Һәр чорның үз геройлары була. Туган авылында тарих битләренә кирип калырлык истәлек калдыру геройлык түгелмени? Сүзем Теләкәй авылыннан Бөек Ватан сугышында катнашып, башын салган яугирләр, җиңү көнен якын айткан сугышчыларга, авылдашларга мәңгелек истәлек дип исем алган һәйкәл хакында. Әлеге истәлекле урын Бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты, район хакимияте һәм битараф булмаучылар, авылдашлар, спонсорлар ярдәме белән сафка бастырылды. Төзү эшләрен тулысынча Теләкәйле Әнгам Фарахов башкарган. Кичендә һәйкәл янып тора, биргә инде утлар да киләнгән. Biz şuşa tırmışta yaşasınlar deyip başlarını salgan şahitlerinin indigine ağırlıklar ötkenen bir Allah-u Teala'na bile. Bu kişinin hatırı tura bara vakit öte jola bara deyler. Şuna kişi köpçülük informasyonu примерно 80% kuza şaba deyler. Şuna mene şuşa heykel istelik bizning şu hatırlarimizni yaڭartıp turar gel o'tib ketgan sayin, kirgan sayin. Чарада Исанбай авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Фәгыйҗан Зарипов ярдәм кулы сузган, спонсорлык ярдәм күрсәткән Рәвис Зарипов, Марат Миргарипов, Рәлиф Исламов, Әнис Калимуллин, Әнгам Фараховларга биләмәнең рәхмәт хатларын тапшырды. Һәм инде һәйкәлгә чәчәкләр салынды.
Килгән тамашачылар өчен концерт программасы тәкъдим ителде. Чара ахырында инде барлык теләгәннәр чәй табыны артында җыелып, җылы аш, пловтан авыз итте. Луиза Шарафутдинова, Илеш, телерадиокомпаниясе.